Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына Иске Атлаш авылында туып үскән. Бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Лилия Каюм кызы Рахманкулованы чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Роза, әтисе Каюм, апасы Зөлфия, җизнәсе Алик, балалары Марс, Зарина, Эмир, апасы Гүзәл, кызы Эльвина котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Иске Атлаш, Тольяттидан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми укып китәм. Татлы, иң кечкенә йөрәгебезнең үзгән балабыз син. Сөеклебез безнең. Рөхсәт ит бүген сине матур туган көнең, яшьлек чорының күркәм, 30 яшьлек юбилеең белән котлап китергә. Балабыз бу дөньяга тугач барыбыз да шатландык. Безнең өчен өченче Ходай бүләге, апалары өчен курчак сыман матур, кечкенә генә яраткан сеңелләренә әверелде ул. Балабыз кечкенәдән үк бик тырыш иде. Худайга шөкер, бүгенге көндә кадәр ул йөзебезгә кызыллык китергәне юк. Балалар бакчасына йөрде. Аннары мәктәпне тәмамлап Тольятти шәһәренә китеп барды. Ул үз-үзен тәэмин итеп читтән торып Пенза шәһәренең университетында 5 ел программист һөнәрен үзләштерде. Шөкер Аллага, аның бүгенгегә шатланырлык көне. Еракларда торса да ул еш кына туган ягына кайтып, әти-әнисенең хәлен белеп, ярдәм итеп китә. Лилиябез безнең пигамбәрләргә генә хас булган олы сабырлык иясе. Тыйнак, кадерледән кадерле. Туганлык кадерен аңлап, кадерләп яши. Ул гомердә дә юк дип әйтми, киресенчә гел ярдәмгә ашыга. Лилиябез, син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы кызыбыз, сеңелебез, апабыз да. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Үзеңнең сөйгән ярыңны очратып, матур гаилә корып, безне дә шатландыр. Һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Синдәй кешеләр бик аз очрый торганнардыр. Бел, без еракта яшәсәк тә синең хакта онытмыйбыз. Киресенчә, гел сагынып, горурланып яшибез. Алтын алма кисәгебез, Лилиябез шат бүген. Бәйрәм дигән матур хисләр биләгән аның күген. 30 яшь ул күп түгел бит. Бер туктап, җырлап алу. Яшь йөрәкне упкыннарга, рәхәткә тереп салу. Әкрен генә барысында син булдырып киләсең. Якыннарың, туганнарга бар җылыңны бирәсең. Я бер Аллам, якыныбыз бәхетле булып торсын. Җылы оясын да инде бары шатлыктан кырсын. Аны уңыш дигәннәре кайчан да ташламасын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт ишекләр шакымасын. Сагышларга юлыкмыйча, сөенечләр татысын. Баш очында май кояшы һәр чак аның балкысын. Котлы булсын туган көнең, кабул ит җыр бүләккә. Матур җырларны салабыз истәп сиңа теләккә. Кадерле Лилия Каюмовна, туган якларыгыздан искән җил сезне назлап алып, сөеп кышып, теләкләр белән бергә матур җырда илтсен. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың, сәлам юлласын
Инежиләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән, кадерлем. Инежиләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән кадерлем. Инежиләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Инежиләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Инежиләргә